Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Алар өчен тормыш өр-яңадан башлана. Бүген Донбасстан күченергә мәҗбүр булучыларга Татарстан предприятиеләре эш урыннары тәкъдим итә башлады. Оешмадан 400-гә якын вакансия тәкъдим ителә. Нинди вакансияләр бар? Бу турыда Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Импортны алмаштыру үзәге һәм кредит алуның җиде төрле программасы. Можно сказать, что все так или иначе почувствовали на своем бизнесе влияние санкций. Яңа икътисади шартларда эшмәкәрләр нинди ярдәм чараларына өмет итә ала? Бу хакта Илгиз Шәкуров. Бүген республика клиник туберкулезга каршы диспансер ачылды. Хәзер безнең бөтен врачлар монда җыелгач, ул эшләрне яхшырак. Күпме кешене кабул итәчәкләр. Өстенлекләре нәрсәдә? Руслан Хусаинов белешеп кайтты. Бүген Татарстанда бер юлы 2 яңа медицина учреждениесе эшли башлады. Беренчесе Казандагы туберкулезга каршы республика диспансеры, икенчесе Яшел Үзән районындагы амбулатория. Әлегә әһәмиятле тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Россия хөкүмәте урынбасары Татьяна Голикова белән федераль сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко онлайн кушылдылар. Туберкулезга каршы диспансер республикага иң кирәкле учреждениеләрнең берсе иде, чөнки ул моңарчы төрле биналарда һәм төрле җирдә дә эшләде. Хәзер барысы да бер урында. Яңа бинаны ачу өчен 1 миллиард 100 миллион сум акча тотылган. Татарстанда мондый зур төзелешләрдән йогышлы авырлар хастаханәсен генә искә алырга була. Ул миллиард ярымга төште. Илкүләм проект буенча ачылган бинадан безнең репортаж. Яңа бинаның мәйданы 10 000 квадрат метрга якын заманча җиһазларның гына бәясе 100 миллион сумнан артып китә. Туберкулез диспансерының искесе бер гасыр элек төзелгән була. Яңасының бинасын ярты ел эчендә өлгертәләр. Республика Татарстан также демонстрирует успешные показатели. Татарстан Республикасы уңышлы күрсәткечләр белән шатландыра. 3 елда гына туберкулез белән авыручылар 18,8%-ка кимегән. Бу авырудан үлүчеләр саны 28%-ка. Яңа учреждениенең ачылуы туберкулез диагнозы куелган кешеләрне заманча җиһазлар белән дәваларга мөмкинлек бирә. Диагностики туберкулеза. Узган ел гына пандемия булуга карамастан, Россиядә 221 медицина оешмасы төзелә. Прошу губернаторов. Мин барлык губернаторларның әлеге мәсьәләгә җитди карауларын телим. Шәһәр һәм бистәләр халкы яңа объектларның ачылышын көтә. Сырхаухана, амбулатория, фапларга 32 меңнән артык медицина җиһазлары кайтарылачак. Рөстәм Миңнеханов федераль җитәкчеләргә Татарстанга булган игътибар өчен рәхмәт белдерде. Президент әйткәнчә, узган ел республикада сәламәтлек саклау тармагының матди-техник базасын яхшырту өчен 10 миллиард сум акча тотылган. Шуның яртысы Татарстан бюджетыннан финанслар, яңа автомобильләр, медицина җиһазлары сатып алу һәм объектларны сафка бастыру өчен юнәлтелә. Порядка половины этих средств это федеральная поддержка. Мы всегда, конечно, поддержку получали, в таких объемах такой поддержки не было. Мы искренне благодарим, и, конечно же, все, что делается, это во благо здоровья наших граждан. Хотим поблагодарить вас за те условия прекрасные, которые созданы. Все оборудование, Виктор Рахмат. Туберкулезга каршы яңа диспансер республика өчен бик мөһим. Биктау районындагы Каменка бистәсендәге туберкулез хастаханәсе ябылган иде. Андагы медицина хезмәткәрләрен һәм пациентларны башка станционарларга күчерәләр. Каменкадагы бинага капиталь ремонт ясамакчы булалар. Соңыннан икенче урында яңа диспансер төзергә карар кылалар. Яңа бинага Казанның Шәләпин урамындагы һәм Себер трактындагы туберкулез диспансерында эшләгән белгечләр күченә. Казан буенча дип әйтергә була 4 здание иде. Һәр зданиедә төрле эшләр башкарыла иде. Кайдадыр рентген үткәрелә, кайдадыр томография, кайдадыр бактериологический анализ. Хәзер кешегә мәсәлән кирәк икән, ул бер зданиедә юлга вакыт әрәмитми, ул тиз генә бөтен эшен эшли дә. Окончательный диагноз дип әйтәм инде, шуны якынча или бөтенләй белеп кайтып китә шул көнне. Яңа бинада балаларны да, өлкәннәрне дә кабул итәчәкләр. Эш көннәрендә 680 кешегә кадәр. Диспансерда УЗИ, компьютер томографиясе, рентген, флюорография тикшерү узарга мөмкин. Аппаратларның 80% Россиядә җитештерелгән. Монда зур якты кабинетлар. Һәрбер кеше, һәрбер эшче, хезмәткәр өчен условияләр тудырылган. Туберкулезның артып баруы дөрес хәбәр түгел. Киресенчә, соңгы 10 елда туберкулез буенча авыру 2 мәртәбә кимеде.
32 бөлмәдә 46 табиб, алар берничә белгечлек буенча уролог, гинеколог, ортопед, хирург һәм лор. Яңа диспансерда пациентлар барлык тикшерүләрне бер көн эчендә уза алачак. Тикшерүгә була, система органов тикшерүгә була. Бүген тагын бер медицина учреждениесе табиб амбулаториясе Яшелүзән районында да ачылды. Биредә 18 торак пунктта яшәүчеләргә хезмәт күрсәтәчәкләр. Көн сайын 100 кешене кабул итә алалар. Яңа амбулаторияның эшли башлауы уңайыннан хезмәткәрләрне видео элемтәш Рөстәм Миннеханов котлады. Поздравляю вас. Хорошей работы. Узган ел илдә медицинаның беренче звеносын яңарту өчен федераль бюджеттан 90 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. 2025 елга финанслар 500 миллиард сумга җитәчәк. Руслан Судинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Илнең Берләшкән авиатөзелеш корпорациясе бүген 20 Ту-204 очкычлары төзеләчәгендә хәбәр итте. Улар моңарчы киң кулланылышта булган Boeing белән Airbus'ларны алмаштырырга тиеш була. Бу турыда берләшмәнең җитәкчесе Юрий Слюсарь ТАСС агентлыгына сөйләгән. Ту-204 90-нчы еллар уртасыннан Казан авиация заводында ясала. Аларны күпләп чыгара башлау мөмкинлеге турында кабаттан март уртасында сөйли башладылар. Ул вакытта Казанга Россия вице-премьеры Юрий Борисов килгән иде. Рөстәм Миннеханов белән бергә заводның цехлары карап чыкты. Бүген Татарстанда Донецк белән Луганск республикаларыннан күченергә мәҗбүр булучыларга эш урыннары тәкъдим итә башладылар. Беренче ярминкә Яшелүзән районының Васильева шифаханәсендә узды. Монда урнаштырылган 92 кешенең 41-е хезмәт яшендә. Алар өчен Яшелүзән белән Казанның 9 предприятиесе үзләрендә булган вакансияләр турында сөйләде. Кызыксынучыларны предприятиегә алып барып, эш шартлары белән таныштырырга да әзерләр. Күченергә мәҗбүр булучылар моңарчы кайда эшләгәннәр, хәзер кем булып урнашырга телиләр. Алар белән Фәйрүзә Мәҗитова аралашты. Чем занимается предприятие? Какие условия труда? Какие социальные бонусы? Татарстан предприятиеләрендәге эш урыннары турында тәфсилләп сөйлиләр. Донбасстан күченеп кайтучылар өчен Яшелүзән районы һәм Казандагы 9 оешма вакансияләр тәкъдим итә. Санаторий Васильевсында ярминкә уздырабыз. Шушы гражданнарга 9 оешмадан 400-гә якын вакансия тәкъдим ителә. Алар арасында пешекче, үтекләүче, аннары инде инженерлар бар. Алексей белән Надежда Луганск өлкәсенең Рубежная шәһәреннән 15 яшьлек кызлары 8 яшьлек уллары белән күченәләр. Әти-әниләре химия заводларында эшләгән. Заводлары янган, йортларын ташлап китәргә мәҗбүр булганнар. Мы хотим просто, чтобы была работа. Без эшкә урнашырга телибез, үз гаиләбезне тәэмин итерлек хезмәт хакыбыз булсын иде. Үз белгечлегебез буенча гына түгел, өстәмә белем алып, икенче һөнәрне дә үзләштерергә әзер. Электрик, аппаратчик. Мин электрик, аппаратчы, смена җитәкчесе. Монда эштә бармын дип уйлыйм. Эш урыннары күп, теләк булса урында табыла. Ә безнең теләк зур, без киләчәктә монда төпләнеп калырга, гражданны калырга уйлыйбыз. Работа есть, было бы желание. Рубежная шәһәреннән килгән Ростислав Недогоданың да эшкә урнашу теләге зур. Ул һөнәре буенча пешекче. Бүген Васильева икмәк пешерү заводындагы вакансияләрне белешкән. В 2016 году работал пекарем. Мин 2016 елдан икмәк комбинатында эшләдем. Монда да пешекче һөнәрен сайладым. Хәзер заводка барып танышырга телим. Нинди җиһазларда эшләүләрен күреп кайтырга исәбем бар. Ярминкәдә катнашучы оешмалар арасында тулай торакта тору урыны тәкъдим итүчеләр дә бар. Казанның Блеск җәмгыяте шундыйлардан. Яшелүзәннең Серго заводы 200 кешене эшкә алырга әзерлеген белдерә. В конце прошлого года закончили. Без узган ел ахырында заводта яңарту эшләрен башкардык. Бу безгә җитештерүне арттырырга ярдәм итте. Суыткычларны күбрәк чыгара башлыйбыз. Шуңа күрә безгә эшче куллар кирәк. Күченеп килүчеләрне үзебезгә җәлеп итәргә телибез. Мы готовы дать им то, что они хотят. Яшелүзән районындагы Оек колготки цехына исә хатын-кызларны чакыралар. Мы берем людей непрофильных. Без һөнәрле кешене генә түгел, ә безнең юнәлеш буенча берни белмәүчеләрне дә эшкә алырга әзер. Бәйләү машиналарында эшләргә өйрәтәчәкбез. Мариуполь шәһәреннән килгән Ольга Гаминюк икътисадчы, кредит эксперты булып эшләгән. Ире белән йортын һәм фатирларын калдырып китәргә мәҗбүр булганнар. Хәзер тормышны яңадан башларга уйлыйлар. Сейчас, конечно, планы сесть тут. Без монда төпләнергә телибез. Эшкә урнашып, үзебезне тәэмин итә башларга. Чөнки дәүләт җилкәсендә утырасыбыз килми. Без булай да барысы өчен дә бик рәхмәтле. Прежде всего это найти работу. Күченергә мәҗбүр булучыларның 38-е бүген төрле оешмаларга барып карарга булган. Пенсия яшендәгеләр дә эшлибез дип тора. Мондый ярминкәләр атна саен узар дип планлаштырыла. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Яршалыда Татарстанга күченеп кайтырга мәҗбүр булучылар өчен көн күреш кирәк яраклары җыя торган пункт ачылды. Ул Нур яшьләр үзәгендә эшли, бирегә яңа яки тузмаган үз киемнәрен тапшырырга мөмкин. Шулай ук азык-төлек кабул итәләр, тик аларның саклану вакыты кыска булмаска тиеш. Гуманитар ярдәм кабул итү үзәге иртәнге 8-дән кичке 10-га кадәр ачык. Искизгә төшерәбез. Узган атнада автоколага Украина һәм Донбасстан 297 кеше килде. Алар хәзергә Жемчужина шифаханәсендә һәм КамАЗ жилбыт тулай торганда яши. Россиянең көньяк һәм үзәк өлешендәге кайбер шәһәрләргә очкычлар 13 апрельгә кадәр җибәрелмәячәк. Росавиация шикләүне кабат узайтты. Сүз Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-Дон, Симферополь һәм Илиста шәһәрләре аэропортлары турында бара. Пассажирларга башка маршрутларны сайларга киңәш итәләр, ягъни Сочи, Волгоград, Минераль Сулар, Ставрополь һәм Мәскәү аэропортлары аша очарга. Илнең калган һава аланнары гадәти режимда эшли. Искизгә төшерәбез, кайбер аэропортларда авиарейслар 24 февральдән соң Украинада махсус операция башлангач туктатылган иде. Вакытлыча ябык әлеге оешмаларга Россия хөкүмәте субсидия түләячәк, матди ярдәм югалтуларны каплар өчен кирәк. Бүгін Татарстанның иктисад министрлыгы яңа иктисади шартларда эшләр өчен эшмәкәрләргә ярдәм чараларын игълан итте. 4 федераль программадан тыш республиканың үзендә ярдәм чараларда булдырылган. Безнең эшмәкәрләргә 7 төрле микрофинанс программасы буенча ташламалы кредит алырга мөмкин. Хәзер моңа кадәр чит илләр белән эшләгән бизнес вәкилләренә кыен ди белгечләр. Моны истә тотып, Татарстанда импортны алмаштыру үзәге эшли башлады. Эшмәкәрләр тагын нинди ярдәмгә өмет итә аласың? Бу хакта тулырак Илгиз Шакуров. Хәзер сатулар 50%-ка төште. Роберт Рәхимов 2016 елдан бирле диваннар сата, үзләре җитештерәләр дә. Моңа кадәр сатуның булай кимегәне юк иде ди. Доллар хакы арту сәбәпле шимал бәясе кыйммәтләнә. Юллар ябылгач, кайтарта да алмыйлар. Поднялись цены на сырье. Туқыма һәм диванның içенә тутыра торган материалны Кытайдан, Төркия һәм Италиядән алайды. Хәзер алар 30%-ка кыйммәтләнде. Без дә диваннарга бәяне күтәрергә мәҗбүр булдык. Соответственно, в розницу цены поднялись до 50%. Әмма хәзер шимал белән проблема килеп чыкмаска тиеш. Татарстанда импортны алмаштыру үзәге булдырылган. Аны республиканың маркетинг үзәге сайты базасында ачканнар. Анда кирип Россиядә җитештерелгән товарлар исемлеген табарга һәм үзеңә туры килгәнен сайлап алырга була. Этот ресурс, он больше информационный ресурс. Әлеге платформага кирип эшмәкәрләр импортны алмаштыру өчен яңа хезмәттәшләр табалы. Хәзер исемлектә 100 меңнән артык Россия җитештерүчесе бар. Шуларның 56 меңе Татарстанныкы. Это как база знаний. Вот она вывешена на левой стороне. Хәзер эшмәкәрләргә иң кирәклесе финанс ярдәм. Татарстан президенты тарафыннан яңа ярдәм чаралары расланган. Бизнес вәкилләре 7 төрле микрофинанс программасында катнаша ала. Ташламалы кредитлар гади эшмәкәр, экспортер, үз мәшгуль һәм авыл хуҗалыгы өлкәсендәге фермерларга биреләчәк. Суммасы 5 миллион сумга кадәр 3 елда түләргә кирәк. Һәр ярдәмнең үз шарты да бар. Алар белән республиканың эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды сайтында танышырга була. Булардан тыш эшмәкәрләр өчен акча белән бәйле булмаган ярдәм чаралары да каралган. Мәсәлән, аларны Россия социаль челтәрләрендә һәм маркетплейсларда үз товарларын тәкъдим итәргә өйрәтәләр. Ил күләмендә оештырыла торган ярминкәләрдә катнашу мөмкинлеген дә тудыра алалар. Әлеге ярдәм чаралары барса да Татарстанның эшмәкәрлеккә ярдәм фонды тарафыннан күрсәтелә. Ярдәм сорап үзләре мөрәҗәгать итүчеләр дә бар. Мәсәлән, күптән түгел республика фермерлары сыерларны ясалма орлыкландыру хезмәтен финанслауда булышлык сораган. Сумма финансирования одного фермера это до 15 тысяч рублей. Бер фермерга 15 мең сумга кадәр акча биреләчәк. Бу якынча 10 сыерны орлыкландырырга җитә. Әлеге хезмәт махсус оешмалар тарафыннан башкарыла. Акчаны без фермерларга түгел, шул оешмаларга бирәчәкбез. Гомумән алганда, быел Татарстанда кече һәм орта бизнеска ярдәм өчен 4 миллиард ярым сум акча бүленгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 200 миллион сумга күбрәк. Бизнесы импорт белән бәйле булган Роберт Рәхимов та ярдәмнең бер категориясенә туры килермен дип өметләнә. Вообще было бы хорошо сделать импортозамещение. Илгиз Шакуров, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бу атна башыннан Татарстанда коронавирус йоктыручылар саны тәүлегенә якынча 260 кеше тирәсендә тора. Узган тәүлектә дә шундый сан теркәлгән. Аларның 18-е балалар, 30 кешене хастаханәгә салганнар. Узган тәүлектә коронавирустан 4 ир-ат һәм 1 хатын-кызның гомере өзелгән дип хәбәр итә оператив штаб. Ковидка каршы 1132 кеше вакцина ясаткан. Россиядә узган тәүлектә коронавирус йоктыручылар 700 кешегә арткан. 14661 яңа очракта теркәлә. Хайваннарга гуманлы мөнәсәбәт турындагы закон Татарстанда нинди зур проблема китереп чыгарган. Югары Остан районында этләр өчен приют төзергә телиләр. Анда урын калмаса, закон чыгаручылардан сугба этләрне юкка чыгарга рөхсәт итүне сорыйлар. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Бүген ұзақ вақытлы аурудан соң ЛДПР партиясы рейсі Владимир Жириновский вафатыңа 75 яшиде. Саясатшы соңғы 30 елда Россияның либераль-демократлары партиясын жетекледі. 1993 жылдан берлі Дәулет Думасы депутаты. Аның туғанлары, яқындарының қойғысын бүгін Рүстем Минниханов белән Фәрит Мөхәммәтшин уртаклаштылар. Исегезгә төшерәбез, Владимир Жириновскийның безнең республикада берничә тапкыр булганы бар. 2013 елгы универсиада ачылышына да килгән иде. Бүген Дәулет Думасында аны 1 минутлык После тяжелой и продолжительной болезни скончался Владимир Вольфович Жириновский. Давайте почтим его память. Татарстанда Имин шәһәр проекттан яңартырга җыйналар. Соңгы 5 ел күрсәткәнчә, әлеге камералар җинаятьчелекне киметүдә иң үтемле чараларның берсе икән. Паркта эскәмия ваталармы, сугышалармы, кеше машинасына зыян китерәләрме? Күпчелек очраклары видеоны караганнан соң ачыклана икән. Былтыр шундый 1800 җинаятьче тотылганы. Бүген Татарстанның куркынычсызлык советы утырышында Рөстәм Минниханов проектны тагын да нәтиҗәлерәк итү бурычын куйды. Көн кадагында бүген бер генә сорау. Татарстанда имин шәһәр программасын камилләштерү. Рөстәм Минниханов сүзләренә караганда, халык иминлеген саклау әһәмиятле бурыч. Это сегодня самая эффективная система, которая позволяет нам, чтобы люди спокойно детей на улицу пускали, сами спокойно ходили, да? Вот, мы же видим 1700 с чем-то преступлений за счет камер. И это еще фактор такой, что наличие камер и быстрого реагирования – это сдерживающий фактор. Камерлар ярдәмендә Яршаллыда мәңгелек утны сүндергән яшүсмерләрне табалар. Казанның ТЭЦ урамындагы юл фаҗигасендә кем гаепле икәнен ачыклыйлар. Шулай ук башкалада бер кешенең машинасына шартлаткыч куючыны табалар. Быелның 3 айында Татарстанда камерлар ярдәмендә 502 җинаять ачыкланган. Наличие камер, с одной стороны, зачастую Камера булу бер яктан хукук бузарга, җыйнучыларны туктатып кала, икенче яктан кылынган җинаятларны ачыкларга ярдәм итә. Тикшерү эшләренең 3-тән 2 чирагында видео күзәтү камераларын файдаланабыз. видеокамера помогли сотрудникам своевременно вмешаться, предотвратить преступные деяния. Бүген Татарстан буенча 67 меңнән артык видео күзәтү камерасы урнаштырылган. Гомумән, Имин шәһәр проекты бездә 2004 елда Казанның 1000 еллык алдыннан барлыкка килә. Соңгы 5 елда гына аны үстерү өчен 2 миллиард сум акча тотыла. Хәзерге вакытта ул 40 системаны үз иченә ала. Эти камеры условно можно разделить на 5 разных направлений. Әлеге проект 5 юнәлеш буенча алып барыла. Җәмәгать урыннарындагы камералар, урам, парк һәм скверларда иминлекне тәэмин итә. Икенчесе күп фатирлы торак йортлардагы камералар. Алар ишек алдындагы тәртипне саклай. Өченчесе тимер юл автовокзал күперләрдә. Дүртенчесе социаль объектларда һәм коммерцияль объектлардагы камералар. Камеры, которые установлены на коммерческих объектах, магазинах и торговых центрах. Системаны тагын да нәтиҗәле итү өчен белгечләр берничә алым тәкъдим итә. Башта хәзер файдаланыла торган барлык техник чараларга ревизия ясау, видео күзәтүнең бердәм платформасын булдыру, акыллы домофоннарны күбрәк кую, архивтагы видео язмаларны соратып алу кагыйдәләрен үзгәртү диләр. У комплекса «Безопасный город» большой потенциал. Сотрудники правоохранительных органов имеют возможность оперативно получать информацию о ситуации на территории и при необходимости использовать материалы видеокамер в следственных мероприятиях. Президент цифра министрлыгына кулланылыштагы камераларны тикшереп чыгу бурычын куйды. Шулай ук алар район шәһәрләр белән берлектә Имин шәһәр проектының 2025 елга кадәрге үсеш концепциясын төзергә тиеш. Рани Абдрахманова, Давид Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Яршаллыда яшәүче кайбер әти-әниләр балалар бакчасындагы ризыкның күләменә киметтеләр дип ризасызлыкта белдергән. Әйтик, 118нче бакчада аш белән бутканы моңарчы 200 грамм биргән булсалар, хәзер 20-50 граммга кимеде дип бер ханым интернет аша шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иткән. Шул ук вакытта түләве элеккегечә калды дигән ул. Яршаллы мэриясендә әйтүләренчә, балалар бакчаларындагы менюга үзгәреш кертелмәгән, әлеге мәгълүмат эзеннән тикшерү дә уздырылачак. Мне самой интересно, чем питается мой ребенок. Мине дә баламның ничек туклануы кызыксындыра. Ризыкның граммнары кимегәнен белдегезме дигән сорау тугач, узган атна менюсы белән хәзергесен чагыштырып карарга булдым. Чыннан да моңарчы ботка 200 грамм иде бугай, хәзер 150 грамм. Мәктәпкәчә белем һәм тәрбия бирү оешмаларында ашату мәсьәләсенә аеруча зур игътибар бирелә. Балалар бакчаларында туклану турындагы килешүгә үзгәрешләр кертелмәде. Партияләрнең күләме ничек бар, шулай кала. Ата-аналар мөрәҗәгате буенча тикшерү үткәрәбез.
Ата-ана айрылышкан очракта балага психологик ярдәм күрсәтү шарт. Татарстан Дәүләт Советы һәм Казан шәһәр думасының хатын-кыз депутатлары бүген аның юллары турында сөйләште. Мәрхәмәт, милосердие берләшмәсе вәкилләре җыелышы Казан ратушасында үтә. Әти-әнисе айрылышкан очракта кем белән каласын хәл итү бала өчен аеруча авыр сынау дип белгечләр. Гаилә таркалу балаларның рухын да какшатырга мөмкин. Утырышта тулы булмаган гаиләдә тәрбияләнүчеләрнең күп очракта тормышта үз урыннарын таба алмау проблемасы да күтәрелде. Таркалган гаиләләрнең балаларына психологик ярдәм күрсәтү өчен Казанда һәм районнарда махсус үзәкләр булдырырга кирәк дигән нәтиҗәгә килделәр. Psixologlar мәсьәләсе, аларның эшләүләре, аларның нәтиҗәләре, эшләүләрнең сыйфаты бик актуаль мәсьәлә. Бу мәсьәләгә приставлар да игътибар иттеләр, безнең судьялар да игътибар иттеләр һәм башкалар. Һәм инде һәрбер муниципаль районда шушы психологларның списогы булырга тиеш. Кемгә мөрәҗәгать итә алалар. Казанда төзеләчәк Җәмигъ мәчетенең эскиз проекты өчен игълан ителгән конкурс бара. 10 меңгә якын кеше сыйдырышлы зур мәчет төзү башкала мөселманнар өчен көтелгән вакыйга, аңа истәлекле дата ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгында нигез салыначак. Җәмигъ мәчетенең кирәклеге замана таләбе дин әһелләре, чөнки еш кына мөселманнарга намазны урамда укырга туры килә. Җәмигъ мәчет булса, дин белгечләре бер урында күп кешегә вәгазен җиткерә алыр иде. Җәмигъ мәчете булачак урында Кырлай паркында аттракционнарны сүтәләр. Мондагы иң бик корылма күзәтү тәгәрмәченең кабинкаларын алып бетергәннәр инде. Оча торган тәлинкәнең дә утыргычлары алынган, карусельнеке дә. Сәхнәне сүтәләр. 30лап аттракцион белән күңел ачу мәйданында эш кайный. Парктагы аттракционнарны май башына сүтеп бетерергә тиешләр. 82 мең квадрат метр мәйданны бушаталар. Инде көз көне мәчет төзелешенә алыначаклар. Җәмигъ мәчетен төзү турында беренче тапкыр сүз 2018 елда чыккан иде. Идел буе Булгарында ислам дине кабул итүнең 1100 елында аңа нигез салачаклар. Төзелешне көткән җәмәгатьчелек бу хәбәрне шатланып каршы алган. Хәзер бик күп кеше яши Казанда, һаман кеше килә, күченәләр бөтен җирдән. Мөселманнар һаман күбәя, бик кирәк инде. Обязательно кирәк, а как же? Здесь население нинди зур. Мондый зур шәһәргә, шушы миллионный город, ул бик кирәк безнең өчен. Общий Җәмигъ мәчете була ул. Аны төзергә Алла Тәгалә насыйп итсен. Мы живем в Татарстане, именно в Казани. Мәчетләр салырга кирәк. Без бит Татарстанда, Казанда яшибез. Җомга көннәрендә үземнең күргән бар дин тотучылар мәчетләргә сыймый. Туристлар өчен дә үзенчәлекле объект булачак. Мест для всех не хватает, и, соответственно, из-за этого нужно расширять. Андый мәчет ул безгә инде безнең дини яктан ныгытырга, безне җыерга, төрле бәйрәмнәргә, ураза бәйрәме, Корбан бәйрәм, ул бит инде bütün безнең милләтне, дини яктан кешеләрне бөтенсен җыйдыра. Казан Нуры мәчете зур бәйрәмнәрдә генә түгел, көндәлек намазга да мөселманнар күп килә. Зурайтыр өчен яңкырмада салалар, әмма алайда 600 кеше генә сыя. Казан шәһәрендә уртача алганда 75ләп мәчет бар. Хәтта кайбер кеше әйтә, бу инде күп, теге булай да күп, инде нәрсәгә безгә мәчет диләр. Һәрбер мәчет 7200ләп кешегә туры килә. Кызганычка каршы күп кенә мәчетләр, алар кичкенә мәчетләр. Күп кешене сыйдыра алмыйлар. Әгәр кеше инде яңгыр астында басып торса, кар астында басып торса, ул кеше рәхәтләнеп дип әйтик, күңелен биреп, намаз укый алмый. Шуңа күрә сорау туа, ниндидер зур мәчет кирәк. Отличительных особенностей города Казани, что мечетей много. Казанда мәчетләр күп, ә Җәмигъ мәчете юк. Аның мөһимлеген әйтсәк, район мәчетләрендә имам, казыйларның вәгазен тыңларга 300-400 кеше килсә, мөфтине тыңларга теләүчеләр бермә-бер артыграк. Һәм аларны сыйдыра алырлык гыйбадәтханә юк. Шунысы да мөһим. Хәзер Рамазан айы, урамда кар, пычрак, ураза һәм Корбан бәйрәмнәренең вакытлары кышка таба күчә бара. Бәйрәм намазларын урамда укып булмаячак. Шуңа күрә мондый гыйбадәтханәне торгызу кирәк. Успеть возвести этот большой храм. Күп кенә чит илләрдә булабыз. Анда шундый Җәмигъ мәчетләргә киләсең дә, күңелең рәхәтләнеп китә. Чөнки анда күп кеше сыя, күбрәк дога кылына, күбрәк изгелек кылына. Шуңа күрә аның бәрәкәте дә зуррак дип әйтергә була. Мәчет 10 мең кеше сыйдырышлы булачак. Аның эскиз проекты буенча конкурс игълан ителгән иде. Катнашу өчен архитекторлардан гаризаларны 15 апрельгә кадәр кабул итәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгінгі чыгарылыш шуның белән тәмамлана. Безнең тапшыруларны сез телеканалының ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм Рутюбта да табып карый аласыз. Мин сезнең белән сау булашам һәм алдагы роликны бергәләп карарга тәкъдим итәм. Татарстанга җылы яктан кышлар кайта башлады. Операторыбыз Вадим Илларионов кыр козларын төшереп калган. Мәдинә белән Җәүдәтнең тормышы балдамай булырга тиеш сыман. Тик аларның мәхәббәтен бәхетсезлек көткән икән. Тинчурин театрында Илгиз Зәйниевнең гыйбрәтле язмышлар турында Мәдинә спектакле. Премьера 7-8-20 апрельдә. Хәзер яңа кием алырга кулай вакыт түгел. Язгы матур көннәргә үз киемнәреңне чистартып куй. Профи-мастер ателье һәм химчисткалар челтәре пуховикларны 799, пәлтәләрне 899 сумнан чистарта. Иске бәяләр буенча эшли. Гарантия 297-17-74. Татар эстрадасының зауклы популяр үзенчәлекле тавышлы җырчысы Марселия үзенең иҗатташ дуслары белән сезнең район авылларда. Дәртле моңлы җырлар, кызыклы юмор, сезнең күңелләргә күтәренке кәеф эстәр. Килми калма, шәп булачак. Выбери свой автомобиль в Транстехсервис. Весь склад из 10 тысяч автомобилей только на tts.ru. Кайгырту ул күңелле мәшәкатьләр һәм сөенечле борчылулар кадерле кешеләр хакына. Алтын кертеме. Акбарс банкта 20%-ка кадәр. Кадерләп саклыйбыз. Открытый взгляд и визуальный эффект. Только сейчас блефаропластика от 26 900 рублей за оба века. Клиника «Третий глаз». 202 202 8. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Сәнчи иммунитетны ныгыта һәм көч кертә, кан әйләнешен яхшыртканга күрә сәнчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, кәефне күтәрә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник авыруны бетерә. Сәнчинең файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Формулян даруханәләрендә сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8 927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аязучан болытлы көн явым-төшеннәрсез. Атмосфера фронты якын булу сәбәпле кайбер районнарда яңгыр, юеш кар явачак. Урыны белән көчле җил булу ихтимал. Температура тагын 1 градуска күтәрелә. Төньяк чыгыш түбән Кама, Яршалы, Алабугада көндез 7 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә көндез аяз, төнлә яңгыр явачак. Атна ахырында температура шактый күтәрелә, урыны белән 15 градуска җитә ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көндез көчле җил булу ихтимал, төштән соң юеш кар явачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә булытлы көн көтелә, явым-төшемнәр кими. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән аяз, кичкә булытлы 5 градус җыла. Халык сынамышлары буенча иртәнге томан су буйлап җәелеп китсә, көндез явым-төшемнәр булмас диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Пенсиягезне Акбарс банкының Мир картасына күчерегез һәм пенсия исәпләмәсенә өстәп 3000 сум акча алыгыз. Картаны Акбарс.ру яисә якында урнашкан банк бүлекчәләрендә рәсмиләштерегез. Карта платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для ежедневных покупок. Бесплатное обслуживание, до 10% на остаток, кэшбэк рубли или бонусы. Оформите на akbars.ru. Доктор Ост. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост, убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Успей вылечить суставы до повышения цен. Доктор Ост федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Казанда яңгыр явачак 6 градус жылы көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркөмеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Җирнең магнит кара тыныч. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Татарстан Республикасының техник инвентаризация бюросы акционерлык җәмгыяте үзенең 95 еллыгы уңаеннан бик зур бүләк уйната. Бу елның 1 апрельнән алып 19 маена кадәр БТИ хезмәтеннән файдаланган һәр кеше бүләк уйнатуда катнаша ала. Бүләк уйнату 2022 елның 1 апреленнән 19 маена кадәр оештырыла.